Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 33 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалда узган тәулектә коронавирусын тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 19 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 20,068 очрагы билгеле, аларның 17,158 терелгән, 3 узган тәулектә. Янгын 41,05 йортының берничә фатирын юк итте. Шауда якшәмбе көнне җитди янгын булды. Бәхеткә каршы кешеләрнең берсе дә зыян күрмәде. Янгын сөндерүчеләр әлегә кадәр янгын нәтиҗәләрен бетерәләр. Бу төндә шаулар үз фатирларында куна алмады. Берничә минут эчендә алар урамда калды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. У наших соседей на 4-м этаже произошел пожар. И весь огонь поднялся к нам в квартиру. Тупланган милек юкка чыкты. Бу йортсыз калган шәһәрдәшләрнең беренче хисләре. Шаулар сүзләренә караганда янгын 4нче катта башланган. Берничә минут эчендә ут 4 фатирны кочаклаган. Эльвина Хабибрахманова фатирсыз калганнарның берсе. Янгын вакытында хатын 2 баласы белән өйдә булган. Эшләрнең начар булуын аңлагач күршеләренә кирип калырга булган. Самое интересное, вот я не знаю почему, на 4-м этаже только пострадала вот эта сторона, то есть вот этот балкон. На 5-м этаже тоже. А у меня обе стороны, все комнаты, у меня вообще вот просто мне повезло. Фаҗига вакытында 5нче катта яшәүче фатир хуҗалары өйдә булмаган. Светлана Панькова гаиләсе белән урамда соф һава сулап йөргән һәм кайткач күргәннәре аны шаккаттырган. Когда вот мы, получается, забежала в квартиру, пожарные не пускали, я пару метров прошла, скрикнула, что у нас кот, что, пожалуйста, кота спасите. Все было в дыму, в огне. И самое страшное, это капал натяжной потолок, везде прям вот эти капли свисали. Кызганычка каршы аларның песиләре янгында үлгән дип сөйләде Шолла. Предполагаемая причина – неисправность электропроводки одной из квартир. Значит, в ходе проверки будут проведены экспертизы изъятых с места пожара образцов. Ущерб это, со слов пострадавших граждан, экспертизой пока он не подтвержден, но не 1 миллион. Янгын сөндерүчеләр фаҗиганың сәбәпләрен ачыклый, зыян күрүчеләргә мөгаен үз фатирларын мөстәкыйль рәвештә торгызырга туры киләчәк. Инде күп кенә шоллалар аларга беренче чиратта кирәк булган әйберләрен китерә башлады. Яшәү урыны булмаучыларга идарәче компанияга мөрәҗәгать итәргә киңәш ителә. Анда вакытлыча торак тәкъдим ителәчәк. Лидия Гатина, Руслан Бикмухамметов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Без шауларның янгын аркасында фатирсыз калганнарга ярдәм итәргә чакырабыз. Шаулы ТВ телерадиокомпаниясе әйберләр җыюны игълан итә. Һәм һичшиксез алар яңа булырга тиеш. Урыны җир әйберләре, юрганнар, мендәрләр, гигиена чаралары, назык төлек 3 һәм 7 яшьлек кызлар өчен, 12 яшькә кадәрге һәм 5 яшьлек малай өчен кием салым. Җомга көненә кадәр барлыкка кирәкле әйберләрне сез безнең телекомпанияга алып килә аласыз. Сораулар буенча 54 29 94 телефоны номеры буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Татарстанның баш суд приставы Шаллы халкы сорауларына җавап бирәчәк. Гражданнарны кабул итү 20 апрель көнне көндезге 2-дән кичке 4-кә кадәр Шаллы шәһәрендә Россия Федерациясенең суд приставларының хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Татарстанның баш суд приставы Әнвәр Закиров катнашында булачак. Ул видеоконференция элемтә режимында халык сорауларына җавап бирәчәк. Шәһәрдәшләргә уңайлы булсын өчен элемтә бер юлы шәһәрнең 3 бүлегеннән оештырылачак. Шауллары яшәү урыны буенча аларның берсенә килеп идарә җитәкчесенә турыдан-туры мөрәҗәгать итә алалар. Үзең белән паспорт яки нотариаль рәсмиләштерелгән ышаныч язуы булырга тиеш, алдан язылу мәҗбүри. Телефоннарны сез экраннарда күрәсез. Пиджак һәм галстук урыны, спорт киеме, тырма һәм резин перчаткалары шоулдан зур өмә уздым. Предприятие хезмәткәрләре һәм барлык теләүчеләр шәһәрне шүп чардан чистартырга чыктылар. Шәһәрдәшләребез урамнарны, проспектларны һәм мәйданнарны үсемлек һәм көнкүреше калдыкларынан җыештырды. Барлыгы 500 гектарга якын җир тәртипкә китерелде. Гомум шәһәр өмәсендә 27 меңнән артык шаулы катнашты. Җыештыру белән беррәттән шәһәрдәшләребез 400-гә якын төп агачта утыртты. Жыр, бию һәм викториналары Шаллы ТВ телекомпаниясының туган көне уңайнан Шаллыда концерт узды. Бәйрәмнең иң төп кунаклары әлбәттә безнең тамашачыларыбыз булды. Нәкъ өчен телевидение турында кызыклы сораулар, шулай ук истәлекле бүләкләр әзерләнде. Иң күңелле мизгелләр безнең камера объективына эләкте.
Таныш тавыш дөресме? Шолтывының яңалыклары нәкъ менә шулай башлана. Әмма һәр вакытта да гел алай булмады. Заставкалар, логотиплар алып баручылар алышынды. Бер нәрсә генә үзгәрешсез кала. 29 ел без көн сайын рус һәм татар телләрендә тапшырулар алып барабыз. Сюжеттагы кадрлар өчен кем җавап бирә, кем актуаль мәгълүмат җыя. Бу һәм башка сорауларга шоллылар бик җиңел генә җавап бирделәр. Бик күңелле программа. Килдем специально таңнарга күңел радиосында җырлаучы артистларны, безнең шаллы артистларын. Молодцы. Шолла телевидениесен котларга татар эстрадасының популяр артистлары да килгән иде. Без чын күңелдән телевидениене туган көне белән бәйрәме белән котлыйбыз. 29 ел бик шәп, безнең әти-әниләребез дә, үзем дә балачактан ук карыйм. Күп итеп сезгә барлык менә безнең караучыларга саулык, сәламәтлек һәм телевидениене караучылар күбәйсен, артсын. Бәйрәм белән! Әлбәттә, Шолла ТВ-га туган көннәре белән котлыйбыз. Гел менә шушы безнең тамашачыларны шатландырып, аларга куаныч китереп, узын-узак еллар эшләсен иде. Алда Шолтывыны зур үзгәрешләр көтә. Без сезнең белән һәм сезнең өчен үзгәрәбез. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Диңгез продуктларын яратучылар өчен менә дигән яңалык, яраткан улдык һәм Камчатка балыгы яна Чаллыда чавыча, нокбалык, кижуча биредә балык деликатесларының зур ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак. Бәйрәм табынына диңгез ризыкларын Green сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Шәһәрдәшләрнең үз менюларын сыйфатлы, иң мөһиме табигый балык продукциясе белән төрләндерү мөмкинлеге бар. Шалда улдык һәм Камчатка балыгы мобиль ярминкәсе ачылды. Барлык диңгез ризыклары да Альха, Чия һәм Алма опилкасының яңа чималында ыслана. Бу чиратта файдалы үзлекләрне саклап калырга мөмкинлек бирә. В ассортименте более 35 видов рыб. Чавыча, конечно, царица лососевых, очень вкусно. Есть слабосоленое, филе холодного копчения и горячего копчения. Белорыбица, кижуч, палтус. Очень большой выбор. Корешка, очень вкусная икра, слабосоленая, хорошая. Шалларның күбесе бирдә даими клиентка әйләнделәр һәм ярминкәгә бик теләп янәдән киләләр. Вкусная рыбка. Решил вот супругу побаловать, так как у нее сегодня день рождения. Ну и самому нравится, детям тоже. Купила я белорыбицу, до этого купила, мне понравилось, а сегодня я купила чавычу. Редкий гость у нас, но рыба всегда свежая, очень качественная. Я взял чавычу слабосоленую, взял икру, взял белорыбицу, ну и омуля взял попробовать. Праздники скоро будут, а они всего на недельку приезжают. Так что я жителям нашего города советую сходить и купить, пока есть. Камчатка ярларынан тәмле балык һәм уылдыкны 25 апрельгә кадәр Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга була. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 20 апрель ураза айының 8-нче көне сәхәр 1 сагать 32 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 18 сагать 46 минутта башлана. Дини китапларда Рамазан айында күк һәм җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла. Иң азган шайтаннар бугаулар белән бәйләнеп куела диелгән. Шуңа да бу айда кылганы яманлыклар өчен гафу үтенергә, ураза тотарга кушалар. Кемдә кем ураза тотучыны ашатсам, аңа ураза тотучыга бирелгән хәтле әҗер савап булачак. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгінгі шулар иде. Мен Алина Валиева, сезгә уңышлы шатналар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 19 по 25 апреля долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица – все от производителя. ТЦ Green, первый этаж.